Әнкарада 14 сәгать исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 18 ноябрь сейшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адрес аша һәм кесе телефоннарының TRT тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Берләшкән Милләтләр Оешмасының Иминлек шурасы Газза белән идара итү, торгызу һәм иминлеген күзәтү бурычы йөкләнгән халыкара көч Тынычлык шурасын булдыру турындагы карарны раслады. Карар 13 уңай тавыш белән кабул ителде. Кытай белән Русия исә битараф калды. АКШ вәкиле Майк Валс АКШ илбашы Дональд Трампның 20 маддәдән торган планыннан әзерләнгән бу юнәлешнең тынычлыкка һәм киләчәктә Фәләстиннең үз билгеләнүенә прагматик юл тәкъдим итүен әйтте. Валс тавыш бирүдән соң Трамп җитәкчелегендәге шураның Газзаны тотрыклы хәлгә китерәчәген, хәрби инфраструктураны таркатачагын һәм фәләстинлеләрне яклаячагын белдерде. Фәләстин идарәсе БМО Иминлек шурасының АКШ тәкъдименә нигезләнгән Газзада Тынычлык шурасы һәм халыкара тотрыклылык көче төзелүенә рөхсәт бирүче резолюцияны кабул итүенә канәгать булуын белдерде. Сейшәмбе көнне Тышкы эшләр министрлыгы X платформасында ясаган белдерүендә Фәләстин идарәсенең бу карарны Газзада даими һәм тулаем утны туктату, гуманитар ярдәмне эзлексез кертү һәм Фәләстин халкының үз язмышын билгеләп, бәйсез дәүләт төзү хукукын раслау буларак бәяләвен җиткерде. Анда шулай ук Фәләстин дәүләте һәм кызыксынучы яклар белән эшләргә теләкләрен белдергән барлык илләргә рәхмәт белдерелде. Фәләстин бу резолюцияны гамәлгә ашыруны тәэмин итү өчен АКШ БМО Иминлек шурасы әгъзалары гарәп һәм ислам илләре кебек барлык кызыксынучы яклар белән хезмәттәшлек итәргә әзерлеген раслады һәм Газзада ярданның басып алынган көнбатыш үзәнлегендә һәм көнчыгышка дуст яшәүче Фәләстин халкының газапларын бетерү максатыннан резолюцияны тиз арада гамәлгә кертүне таләп итте. Франция илбашы Эммануэль Макрон белән Украина дәүләт башлыгы Владимир Зеленский Киевка йөзләп хәрби очкыч һәм пилотсыз очу аппаратлары да кертелгән төрле хәрби техника сатып алырга мөмкинлек бирәчәк килешүгә кул куйдылар. Париж янындагы Вилла Кублы һава базасында имзаланган килешү 10 ел эчендә Франциянең Рафале хәрби очкычларын тапшыруны күздә тота, ә дрон һәм тоташтыргычлар җитештерү быел башланыр дип көтелә. Килешү шулай киләчәктә самты һава саклану системаларын һәм радар технологияларын да үз иченә ала. Бу белдерү Зеленский фронт сызыгына басым арту һәм эчке сәяси кыенлыклар шартларында ярдәмне яңартырга омтылган чорда ясалды. Яңа тикшерү АКШ, Бөекбритания, Франция һәм Германияның бер үк вакытта ярдәм күрсәтүне киметүе 2030 елга кадәр 22 миллионнан артык кешенең, шул исәптән балалар арасында да үлеменә китерергә мөмкин дип кисәтә. The Lancet Global Health журналына тапшырылган тикшерү үсешкә ярдәмнәрне кискен киметү ВИЧ, СПИД, безгәк һәм туберкулез кебек авырулардан үлүчеләр санының күбәюе белән бәйле булуын күрсәтә. Тикшерүчеләр әйтүенчә, АКШ илбашы Дональд Трамп чорында башланган һәм Европада да кабатланган тиз һәм зур күләмле финанслау киметүләре дөнья күләмендә 10 еллар дәвамында сәламәтлек саклау инфраструктурасын һәм алгарышны җимерү куркынычы тудыра. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Рәсми белдерүгә караганда, Кытай тышкы эшләр министры Ван И стратегик сөйләшүләр үткәрү өчен 3 Урта Азия дәүләтенә сәфәр ясый. Кытай тышкы эшләр министрлыгы Ван Иның 19-22 ноябрь көннәрендә Кыргызстан, Үзбәкстан һәм Таҗикстанга сәфәр кылачагын белдерде. Ван И Бишкек, Ташкент һәм Дүшәмбе шәһәрләрендә вазифадашлары Җанбәк Кулубаев, Бәхтияр Сәидов һәм Сираҗетдин Мухриддин белән очрашачак. Бу сәфәр июнь айында Казакстанда оештырылган югары дәрәҗәдәге саммиттан соң уза. Ул саммитта Кытай дәүләт башлыгы Ши Цзиньпин белән Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Таҗикстан һәм Төркмәнстан лидерлары мәңгелек якын күршелек, дуслык һәм хезмәттәшлек турындагы килешүгә кул куйды. Бу килешү белән әлеге илләрнең
Үзләренең мәңгелек дуслыгын рәсми рәвештә игълан иттеләр. Саммитта Си Цзиньпин ресурсларга бай Урта Азия төбәге белән мөнәсәбәтләрне ныгытуның мөһимлеген ассызыклады. Инфраструктура, чиста энергия, яшел минераллар һәм ясалма интеллект өлкәләрендә хезмәттәшлекне көчәйтергә чакырды. Урта Азия тарихи буларак Русия йогынтысында калды, әмма Пекин төбәкнең әйдәп баручы сәүдә партнеры буларак танылды. Русияны да Европа берлегендә узып китте. Кытай, Үзбәкстан, Кыргызстан, Кытай тимер юлы, Кытай, Таҗикстан автоюлы кебек зур аскырма проектларына инвестициялар кертә. Шулай ук Казакстандагы Коргаз кебек яңа шик капкалары һәм логистик үзәкләрне үстерә. Каратау тышкы эшләр министры Эрвин Ибраһимович иленең Төркия белән визасыз сәяхәтне тиздән кире кайтарачагына ышана. Ул дүшәмбе көнне Подгорицага рәсми сәфәр белән килгән Германия тышкы эшләр министры Йохан Вадепхул белән бергә үткәргән уртак матбугат конференциясендә бер сорауга җавап итеп булай диде. Хөкүмәт рәисе Милой Коспаевич белән даими элемтәдә торабыз. Төркия белән визасыз сәяхәт программасының туктатылуы карарының 10-15 көн эчендә гамәлдән чыгарылачагына ышанам. Ибраһимович әйткәнчә, визасыз сәяхәт режим туктатылганнан соң Төркиянең Каратау өлкәсендәге дипломатик вәкиллекләре килешүләр белән тулып ташкан. 25 октябрьдә Подгорицада пычаклы һөҗүм булды. Анда җирле ир-ат яраланды. Башта массалы күләм мәгълүмат чаралары бу һөҗүмдә Төркия ватандашларының катнашы барлыгы турында хәбәр итте. Бу хәлдән соң Подгорицаның кайбер җирлекләрендә Төркиягә каршы ачу артты һәм хөкүмәт рәисе Милой Коспаевич Төркия ватандашлары өчен Каратауга визасыз режимны вакытлыча туктату турында игълан итте. 31 октябрьдә Подгорица югары мәхкәмәсе шәһәрдә булган пычаклы һөҗүмдә шөбһәләнеп тоткарланган 2 кешенең әлеге вакыйга белән бәйле булмауларын ачыклады һәм азат итте. Fitch Ratings Төркиянең ире банкларының озын мөддәтле чит ил валютасындагы кредит билгеләрен күтәрде. Бу исә эшчәнлек шартларының яхшыруына һәм тармак күләмендә тотрыклы финанс профильләренә ишарат итте. Зираат банкы, Вакыф банкы һәм ТСКБның билгесе күтәрелде. Финанс ягыннан ныклыгын чагылдырган яшәүчәнлек билгеләре ББ минуска күтәрелде. Fitch билге күтәрүнең төп сәбәпләре хөкүмәт ярдәменең көчәюе, чит ил валютасы резервларының артуы һәм тотрыклы бизнес профильләре булуын ассызыклады. Күренеш исә торгынлык торышында калды. Бангладеш мәхкәмәсе элеккеге премьер-министр Шейх Хасинаны үзен 2024 елда бәреп төшергән студентлар хәрәкәтенә каршы үтергеч чаралар күрү белән бәйле кешелеккә каршы җинаятьләр өчен үлем җәзасына хөкем итте. Һиндстаннан суд процессына кайту чакыруларын санга сукмаган 78 яшьлек Хасина кытырту һәм үтерүләрне булдырмауда уңышсызлыкны да кертеп эш гаепләү буенча хөкем итилде. Элеккеге эчке эшләр министры да үлем җәзасына тартылды. Элеккеге полиция начальнигына 5 ел төрмә җәзасы бирелде. Рәсми затлар бәрелешләрдә 1400-гә кадәр кешенең гомере өзелгән дип белдерә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Татарстан хәбәрләре. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов төбәкнең хөкүмәт йортында узган традицион киңәшмәдә республика делегациясының Кытайга сәфәре турында сөйләде һәм Кытай Халык Республикасы белән элемтәләр булдыру буенча эшне көчәйтергә киңәш итте. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, Ханчжоу шәһәрендә Татарстан делегациясе Шизян провинциясының вице-губернаторы Лу Шан белән очрашкан. Алар төбәк ара хезмәттәшлекне киңәйтү турында фикер алышкан. Әлеге провинциядә Татарстан вәкилләренә Кытай авто җитештерүчеләренең эшләнмәләрен дә күрсәткәннәр. Алар атом проектын тормышка ашыруда потенциал партнерлар була ала. Татарстан делегациясе шулай ук Ханчжоу шәһәрендә булган һәм югары технологияле индустриаль паркны караган. Шэньчжэньдә безнең делегацияның бик зур эше булды. Бу югары технологияларның 27 Кытай күргәзмәсе. Без анда берничә мәртәбә булдык. Күргәзмәнең дәрәҗәсе бик югары, диде Татарстан рәисе. Моннан тыш Татарстан делегациясе Шэньчжэнь җитәкчелеге белән дә очрашкан. Иннополис һәм Кытай мегаполисының Гуанмин районы хезмәттәшлек турында килешү төзеде. Кытай роботлар буенча бик нык алга киткән. Роботлар җитештерә торган Оптиш компаниясе белән таныштык, дип өстәде Миңнеханов. Кытай Халык Республикасы белән хезмәттәшлек
Безнең ил өчен шул исәптән республика өчен бик әһәмиятле эш. Сәнәгать министрлыгына, инвестицион үсеш агентлыгына, шәһәр, районнар башлыкларына Кытай юнәлешендә эшне көчәйтергә тәкъдим итәбез, диде Татарстан рәисе. Шул ук вакытта ул кайбер муниципаль берәмлекләрнең Кытай муниципалитетлары белән үз килешүләрен төзүен дә әйтте. Он 4-16 ноябрь көннәрендә дөнья күләмендә 10-нчы тапкыр татарча диктант акциясе узды. 14 ноябрьдә диктантны Татарстанда һәм Башкортстанда, 15 ноябрьдә Русия төбәкләрендә, 16 ноябрьдә чит илләрдә яшәүче татарлар язды. Татарстан һәм Башкортстан республикаларында диктант язу өчен Каюм Насыйриның Кабуснамә хикәясеннән өзек сайлап алынган. Русия төбәкләрендә яшәүчеләргә Мөхәммәд Мәгдиевның Җир йөзендә 6 кытга әсәреннән өзек, чит илләрдә яшәүчеләргә Каюм Насыйриның Әбу Галисина әсәреннән өзек тәкъдим иттеләр. Акциядә офлайн һәм онлайн форматта катнаштылар. Татарстан башкаласының кайбер мәктәпләрендә гарәп телен өйрәнә башларга мөмкиннәр. Бу хакта Казан мэры Эльсур Метшин һәм Әмирлек гуманитар фәннәр университеты ректоры доктор Хәлифә Мөбарәк Әз-Заһири фикер алышты. Очрашу мэрия бинасында узды. Анда шулай ук Русия Ислам институты ректоры Рафих Мөхәммәтшин катнашты. Әңгәмәдәшләр Русия һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре арасындагы хезмәттәшлек, шулай ук 2026 елда ислам дөньясының мәдәни башкаласы буларак Татарстан башкаласында узачак чаралар турында сөйләште. Әңгәмә барышында Эльсур Метшин ассызыклаганча, ислам дөньясының мәдәни башкаласы статусын бирү дөньяга Татарстан һәм Русиянең бай мәдәни мирасын күрсәтү, шулай ук төрле мәдәниятлар һәм диннәрнең үзара тату яшәвен күрсәтү мөмкинлеге ул. Хәлифә докторы Мөбарәк Әз-Заһири үз чиратында конфессия-ара диалогның уникаль тәҗрибәсе нәтиҗәсендә Казан ислам дөньясының күренекле мәдәни башкаласына әвереләчәк дип ышаныч белдерде. Әңгәмәдәшләр хезмәттәшлек турында элек имзаланган меморандумнарны киңәйтү мөмкинлеген карадылар. Гуманитар һәм көнчыгышны өйрәнү дисциплиналарына аерым басым ясалды. Аерым алганда Русия Ислам институты һәм Гуманитар фәннәр университеты арасында хезмәттәшлек урнаштырылган. Анда Русиядән 10 студент белем ала. Яклар бу санны арттыру турында килештеләр. Алматада 2024 елда Казак телендә нәшр ителгән Хәзерге заман татар хикәяләре антологиясының 2нче басмасы Казакъстанның китап нәшриятында дөнья күрде. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, ул бу юлы илнең мәктәп китапханәләренә таратылачак. Хикәяләрне Саят Камшегер, Җибәк Зинелова, Гөлнур Кранбай, Инкәр Избай тәрҗемә иткән. Редакторлары Әбделдабык Салыкбай, Гөлзат Шайбекова, Дәүләтбәк Байтырсынлы. Проект җитәкчеләре Иркай Зәйдулла, Саят Камшегер. Өченче декабрьдә танылган татар композиторы Салих Сәйдәшевнең тууына 125 ел тула. Әлеге истәлекле дата уңайыннан композиторның Казандагы музее реставрациядән соң үз ишекләрен ача. Хәзерге вакытта бинада бизәкләү эшләре төгәлләнгән. Параллель рәвештә декоратив детальләрне бизәү дәвам итә. Экспонатларның бер өлешен алып килгәннәр инде, калган өлешен якын арада китерәчәкләр. Безнең өчен бу яңа бүлекнең башы һәм бу елны сезнең белән бергә үтәсебез килә. Күрсәтергә, бүлешергә һәм һәр этапка шатланырга. Бик тиздән яңа тарих башлана. Әлегә исә яңартылган музей ачылуын көтәбез. Салих Сәйдәшев тормышыннан кызыклы тарихлар һәм мизгелләр белән уртаклашуны дәвам итәбез, диелә хәбәрдә. Тапшыруда Татарстан рәисенең матбугат хезмәте һәм Татар-Информ хәбәр агентлыгы язмалары кулланылды. Татарстан хәбәрләре.
Буларны беләсезме? Мустафа Кемаль Ататürkнең үлем хәбәренең бөтен дөньяда яңгыраш табуын беләсезме? Төркия Җөмһүриятенә нигез салган лидер Ататürkнең 1938 елның 10 ноябрендә вафат булуы бары илдә генә түгел, бөтен дөньяда зур югалту булып кабул ителә. Әлеге үлем хәбәреннән соң күп дәүләтләрдә байраклар яртылаш төшерелә. Бер айлык милли матәм игълан ителә һәм кайбер илләрдә мәктәпләрдә укулар тукталып тора. Хәтта әле кайчан гына дошман буларак Төркия белән сугышкан дәүләтләрдә дә Ататürkнең үлеме өчен кайгыралар. Мустафа Кемаль Төркия Җөмһүриятенең тышкы сәясәтен милли суверенлык һәм илдә тынычлык, дөньяда тынычлык принциплары нигезендә төзү һәм башка дәүләтләр белән дустана мөнәсәбәт урнаштыруны максат итеп куя. Җөмһүрият игълан иткәннән соң аның үлеменә кадәрге вакыт эчендә шактый дәүләт башлыгы Төркиягә сәфәр ясый. Ататürk белән шәхсән танышмаучылар да аның лидерлыгында Төркиянең күтәрелүен белә һәм бәяли. Шул сәбәпле үлем хәбәре бөтен дөньяда газетларның беренче битләрендә чыга, дәүләт эшлеклеләре һәм зыялылар Ататürkне югалту белән бәйле интервьюлар бирә. Менә аларның кайберләре. 1928 елда Төркиягә килгән һәм Ататürk белән күрешкән Әфганстан патшасы Аманулла хан Ататürk бары Төркиянең генә түгел, бөтен шәрык дөньясының атасы иде дип хәсрәтен белдерде. Икенче бөтен дөнья сугышының якынлашуы сизелгән ул чорда немец тарихчысы профессор Герберт Мельцих булай ди: "Газапларга күмелгән дөньяда тынычлык һәм иминлекне яңадан торгызырга һәм кешелекнең бары матди түгел, рухи үсешен тәэмин итәргә теләүчеләр Ататürkнең иман китерүче һәм юнәлеш күрсәтүче лидерлыгыннан үрнәк һәм көч алсын." Төрек бәйсезлек сугышының уңышлы булачагына һич шөбһәләнмәгән грек генерал Метаксис та 1937 елда Анкарага килгәндә Мустафа Кемаль Ататürkне төрек милләтенең мин һәр вакыт шиксез соклана торган данлы лидер дип бәяли. Юлбашчы үлгәннән соң ул бары Төркия тарихының бөек символы түгел, бер үк вакытта бөек солых кешесе. Аның яңа Төркияне барлыкка китергән әсәре гасырлардан гасырларга күчүче истәлек булачак дип сөйли. Англиянең Times газеты исә Ататürkне булай дип искә ала: "Аны падишаһларның зиннәтлелеге, халифәтнең җәлеп итүчәнлеге кызыксындырмады. Ул карашын армиясенең нигезен тәшкил иткән Анадолуның җир кешеләренә таба юнәлтте." Иранда исә Тәһран газеты үлем хәбәрендә булай дип яза: "Ататürk шикелле даһиләр бары үлгән шикелле генә күренә. Алар барлыкка китергән әсәрләр исә һәр вакыт исән." Буларны беләсезме? Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет сәхифәсе аша Вот-Из радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.